томашашы, хәерле кич, телевизор караучылар. Яңа зал, яңа командалар, яңа сезон, яңа олып баручы. Сәлем! Достар, сіз зоқ сұрадығыз, қойшан башлана зур фестиваль. Менә нәк бу мезгілде, достар. Сіз күттігізмі, зал? Яңа командалар дегенде, біз алар белән соңрак танышырбыз. Фестиваль барышы буенча, хәзер карашларыбызны, камераларны сәхнә түренә юнәлтәбез. Аларның кулларында смайлар һәм командаларның киләчәге. Жюри әгъзалары, әйдәгез алар белән танышып үтик. Бүген жюрида Абри Хабриев, Ильсур Моцарт түгел, Айдар Бетховен түгел, Илнас Бах! Татар эстрадасының зажигалочкасы. Ут, ялқын. Менә шуңа күрә МЧС егетләрен чакырдык. Римма Никитина! Ике сезон буе Рамил Агдеевтан көлдөң син. Инде яныңа төшеп утырды бит. Нәрсә? Миннән көлергә җыенасызмы? Айваз Садыров, Тәртип радиосы баш продюсеры. Элек ул шаяртны алып бара иде. Күптән түгел чемпионнар кубогында сәхнәдә чыгыш ясады. Хәзер жюрида. Рамил, 2нче елга оператор булырга планлаштырасыңмы? Видео оператор булырга, ие. Рамил Агдеев, әйдә шаярт лигасының җитәкчесе. Жюри әзер, зал әзер. Командалар, біз булдырабыз. Әйдәгез, фестивалебізні башлап жибәрәбіз. Сәхнәдә узган елның чемпионнары Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәгеннән Крәшеннәр КВН командасы. Каршы алыгыз. Исәнмесез, минем янымда хәзер узган елның чемпионнары Крәшеннәр КВН командасы. Сәлам кызлар, егетләр. Арулармысыз? Барлык тамашачының бер генә соравы бар. Узган елны сез җиңдегез. 100 000 сум оттыгыз. Кайда акча? Бу сорауга җавапны без уен барышында әйтербез җавабын. Ярый, көтеп калабыз. Һәм инде әлбәттә рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне безнең Яков Емельянов исемендәге культура үзәге директоры яраткан Белоусова Людмила Даниловнага, шулай ук Акбарс холдинг ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры, Татарстан Республикасы Крәшеннәрнең иҗтимагый оешмасы идарә җитәкчесе Егоров Иван Михайловичка белдерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Бездән дә рәхмәт, әйдәгез, уңышлар сезгә. Рәхмәт! Салам алейкум, татар дусларыбыз. Арумысыз Крәшен кардәшләр. Добрый вечер, братья наши русские. Сәлам сезгә барлык милләтләр. Әйдә шаярт сезонны башлыйбыз. Безнең йөрәкләр дөп-дөп тибә. Рамил абый рөхсәт бирәсеңме? Бүген сәхнәне җибәрергә. Халыклар дуслыгы йортында КВН шулай башланырга тиеш. Сәлам! Сезнең каршыгызда булдырыс елның чемпионнары Крәшеннәр җыелма командасы. Хәйминле дуслар, сезнең ел буе борчыган сорауга нокта куябыз. Җиңгән 100 000-ны кая куйдыгыз? Менә ничек сезгә аңлатырга, дуслар? 100 000 ул бит Римма Никитина кебек. Әллә бар, әллә юк. Ник Димат туган авылында бер дәртләтеп бәйрәм итеп алдык бит. Леха, синең туган авылың саналмый. Дуслар, бу безнең Леха.
Каралы Дима, нишләп менә без аны уен сайын Булеха дип таныштырабыз соң? Ник аның бит сүзләре, онытмасыннар өчен. Дуслар, бу безнең команда бердән-бер татар кызы Лия. Ул Рифат Зарипов та арт ягын селкетүче булып эшли. Так-то мин бэк-вокалистка. Ә мин кем дип әйттем? Вообще-то, мин җыр әзерләп килгән идем. Җырла? QR-кодлары бөтен җирдә кирәк. Вакцина ясатасы килми. Минем абыем да шуңа күрә. Аны сатып алырга булды. Якынымны утырттылар бүген. Стоп. Нәрсә җырлыйсың? Бу җырларны Рифат Зарипов та җырларсың. Әнә, Вадимнан үрнәк ал, менә дигән пародист. Вадим, biraz заготовочка. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, мөхтәрәм ватандашлар. Менә КВН-ны керәшеннәр җиңгәч, уен халыклар дуслыгы йортында үтә хәзер. Әйдәгез, икенче елга сабаларны җиңдерик. Уенны сабада ясарбыз. Миңа да җайлырак булыр. Мунчадан соң сразу уенга килергә. Шәп, Вадим. Ә бу безнең Дима. Ул хәзер җырлар иҗат итә башлады. Эстрадада бар артистлар, хайп өчен көндә талашалар. Берсен ире кыйнаган, икенчесе мәчен таптаган. Салават, батяня, салават. Биргәле бол әле шуларга син бераз. Ләкин Закиячның моңа вакыты юк. Андый сарыклар сарайда да күп. Салават. Дуслар, дәвам итәсе килә безнең яраткан җырчыбызның сүзләре белән. Зажжем, мои хорошие! Китә! Авылда күп эшләрне булай эшлиләр. Ну все, Саня апа, тавыкны суйдым, эш бетте. Ой, Фәрит, алтын кул инде син безнең алтын кул. Әйдә кереп бер күрен тотасыңмы? Саня апа, эшми бит хәзер мин акчага гына эшли. Ничек инде эшмисең, Фәрит? Менә шулай, хәтта минем прайс та бар әнә. Тавык суyu 500, тирес түгү 1200, печән уе 1000 сум. Юкны сөйләмә, Фәрит, эштим. Саня апа, эшмим дим. Акчаңны бир дә киттеме я давай. Ой, Фәрит. Нәрсә булды? Ой, эштим, авыр. Эшәм. Эш. Ой, шул араклагына җирисез битсез. Бар чыгып кит, алкаш! Хөрмәтле дуслар, ахырдан инде менә шуны әйтәсебез килә. Без керәшеннәр командасы Дима, нишлисең син? Син бит хәзер Элвин Грейга пародия күрсәтергә тиеш. Дуслар, мин бу ел Грейга пародия ясамаска булдым. Ул бит хәзер өйләнде, дингә басты. Кызык түгел инде ул хәзер. Ничек инде кызык түгел? Аңа бит менә дигән шуткалар язарга була. Нинди шуткалар? Минем хатынның бурыны әгер җыюлар кебек. Һаман сәтте бетер алмыйбыз. Шундый шуткалармы? Шәп, кызык. Юк, дуслар. Мин бу образны Тукай музейына тапшырам. Кайда? Причем тут Тукай? Ну, Тукайны кичкенә вакытта өенә кертмәгәннәр. Агрейны Казанга кертмиләр. Тапканнар бер-берсен. Шулай булгач, бу образга рәхмәт һәм дайте шуму! Әле бүген генә иртә матур кояшлы ине. Сактым еңел генә атлап әйләнергә тирәнне. Егетләр, мине күптәннән бер сорау борчый. Ничегрәк итеп сорау бирергә икән? Лия, Эльмира Нагимова кебегрәк була әле. Ничек инде? Эшеңдә тотма, сөйлә. Без узган ел соңгы сезон уйнадыкмы? Әйе, дуслар, без фестивальгә былтыргы сезонның чемпионнары буларак кунак булып кына килдек. Без былтыр соңгы сезонны уйнадык. Бу фишканы безгә Сават Заки өйрәтте. Безнең
Әйтілмәгән сүзләр қалыда, сезнең жылы алқышларығыз бик сағындырды. Барабыз! Яңа сезонға Әгәрдә жюри безне алса, алға! тамашачы безне ошатса, Чемпионнар! бар көчне җыйды, Керәшеннәр! сүзләрне ятлады, Бергә! нәрсә булса да барабыз алга. Сезнең белән Кришна җылма командасы булды. Әйдәгез тагын бер тапкыр алкышлар бирик. Керәшеннәр! Шуннан да концертны башларга бик тә авыр, чөнки зал әле кызмаган, җылынмаган дип әйтергә була. Жюри әгъзалары, сезгә сүз, нинди смайлар күрсәтәсез? Аннан соң инде әлбәттә бәлки аңлатырсыз. Елмая торган смайл, Әбри, Илнас елмая, Рамил елмая, Римма елмая, Айвас елмая. Айвас елмая. Бәлки берәр сүз, берничә сүз әйтәрсез. Айвас, әйдә. Беренчедән, менә сезон башлангычы фестиваль бик көчле башланып китте. Менә ничек карапны ничек атыйсың шулай йөзә дигәндәй, узган елгы чемпионнар башлап җибәрү бу бик дөрес алым. Афәрин керәшеннәр, бер кичкенә генә киңәш. Менә без узган елгы чемпионнар дип артык масаеп та китмәгез. Һәм шул ук вакытта артык җиңел дә карамагыз. Менә ничек узган елны көрәштегез, шулай көрәшегез. Без сездән көтәбез матур уен, матур, гадел уен. Шуңа күрә бартык уңышлар, бартык алга. Рәхмәт, Айвас. Сіз молодцы. Сіз чемпионы. Быйыл да давайте сынатмагыз, керәшеннәр. Зажжем. Рәхмәт, Риммам. Рәхмәт, керәшеннәр, алкышлар озатабыз команданың. Кадерле дуслар, тамашачы, жюри әгъзалары, бүген яңа сезон башланды. Әлбәттә инде барсы да яңаша, хәтта форматны да үзгәрттек без чак кына. Шуңа күрә әйдәгез аңлатып үтим. Беренчедән, бу уенда 7 команда булачак, киләсе этапка 6 гына чыга. Икенче этаптан башлап, командалар 2 группага бүленәчәк. Югары группада 3 иң көчле команда булачак, ә инде калган 3 команда түбән группада көч сынашачак. Сезон дәвамында үзләренең чыгышлары нәтиҗәсенә карап, командалар югары группадан түбән группага төшәргә мөмкин һәм киресенчә. Ә инде финалда югары группадагы командалар гына уйнаячак. Аңлашылдымы? Юк, безгә беләсезме нәрсә аңлашылды? Ни өчен Рамил алып бармаганы аңлашылды? Чөнки Рамил бу җөмләләрне укып бетерә алмас иде. Рәхмәт, Айвас. Фестивалебезнең дәвамы сәхнәдә Тәтеш МЧСниклары. Каршы алыгыз. Хәзер минем янымда Тәтештән килгән чып-чын МЧСник егетләр. Хәерле кич, егетләр. Сәлам! Егетләр, бер генә сорау мине борчый. Сез монда Казанга нәрсә белән килдегез? Спецтехника алып килдеме сезне, әллә гади автобусмы? Вертолет белән О, вертолет. Менә бу шаярам. менә бу уровень. Яры, егетләр, рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Безне монда җибәргән Никанорова Елена Николаевнага, аннан шулай Ксения Сергеевнага, безнең колледжга, үзебезнең МЧС колледжына. Егетләр хәзер сәхнәдә беренче адымнарын ясый, дебютантлар, әйдәгез, күлдерегез бөтен халыкны. Обязательно. Все, давайте, пока. Сәлам, дуслар, сезнең каршыгызда Тәтештән иң чын МЧСниклар. Әйдәгез танышып китик. Менә бу безнең Нияз, ул спасатель. Ул гел мәчеләрне агачтан төшерә. Эй, командир, сиңа икенче эш бир әле. Менә мәчеләрне агачка атуыңны туктаткач шунда бирәмен. Менә бу безнең Айнур. Ул биюче. Әйдә әле, Айнур, татарча. Әйдә, русча. Менә һәр вызов сайын шулай, без эшлибез, ул бии. Менә бу безнең Рафаэль, ул пожарный.
Мен пожарныйда башка коллектор булып эшлим. Синме? Нинди коллектор? Анаңнан акча кысып йөрү ул коллектор ише түгел инде. Син беләсеңме, нигә пожарныйларга зак иттереп утка карага ярамаганын? Нигә? Аларны эштән кубалар. Сез беләсезме? Безнең ирек кешене коткарды. Кем? Минме? Минем истә түгел. Син бит кичә эшкәч бер дә кешене кыйнамагансың. Алайса, ник торып басабыз? Әйдәгез, башлыйбыз! МЧС колл-центрында. Нишлисең? МЧС рассылкасын язам. Молодец. Яңгыр, или кар, или җил. Короче, киенеп чыгыз. Алло. Алло, ярдәм итегез. Монда баскыч үзе йөри. Нинди баскыч? Ул эскалатор. Ахырдан сезгә безнең бийек спасательләрнең сүзләрен әйтеп китәсе килә. Без барысын да коткармасак, барысын да коткара алабыз дип әйтеп булмый. Чип и Дейл. Тәтеш МЧСниклары тагын бер тапкыр алкышлар. Һәм инде физик яктан көчле дигәндә, әйдәгез әле смайлларны карап китик. Әбри елмая торган смайл, Илнас елмая торган смайл, Рамил елмая, Римма елмая, Айвас моңсу. Егетләр, һәрбер сүзнең мәгънәсе бар. Басып тору белән торып басу, икесе ике төрле әйбер. Алайса теге ялгыш сәхнәдә аңлыйм, каушыйсыздыр бит. Беренче тапкыр чыгыш ясау, анысы да аңлатыла да китек. Нигә торып басабыз, әйдәгез башлыйбыз дигәч, әллә нишәп куйдык Айваз белән. Нигә басып торабыз, әйдәгез башлыйбыз дип әйтергә кирәк иде инде. Буталдыгыз, аңлашылды. Менә бу кичкенә генә нюансларыгызны шулай ахыр киләчәктә төзәтерсез дип уйлыйм. Зурдан зур уңышлар телим. Дебют белән сезне алга, бар тик алга. Рәхмәт. Әйдәгез алкышлар белән узатабыз команданы. Рәхмәт. Тәтеш МЧСниклары. Минем янымда шулай ук яшь команда, Актаныштан килделәр егетләр, кызлар, Нәмәкәй дип аталалар. Аңлатыгыз әле зинһар өчен миңа. Нәрсә ул Нәмәкәй? Актанышның эксклюзив сүзе. Ул сезнең изюминка димәк. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Район башлыгы Фаттахов Энгел Навап улына һәм безнең җитәкчебез Алмаз Нурлыевка. Ярый, Актанышлар, әйдәгез, без булдырабыз. Сау булыгыз. Актанышта бабай туган, бездән курка Татарстан. Әлфия апа җырларын Татарстанга таныткан. Бездә көчле, бездә биек, ләкин бабай бездән бер башка биек. Исәнмесез? Безне Актаныштан күчтәнә итеп җибәрделәр. Исемнәрен әйтмибез. Ләкин точно Кыш бабай түгел. Һәм гомумән Актанышта бер бабайга гына ышаналар. Бу Илмир баянга акча җитмәде, шуңа күрә гитарист алдык. Концертта без куары котсыз, Аллага шөкер. Туктагыз! Анда нәрсәдер булды бугай. Нишләп? Ну анда әбиләр тора, МЧСниклар. Алар бергә торалар икән. Димәк точно нәрсәдер булган. Туктале, Рузилә, син нигә чыктың соң вообще? Беләсезме, минем сезгә яңалыгым бар. Элвин Грей Ёлки 8 киносында катнашкан. Аларның нәрсә анда шыршыларында Мишура җитмәгәнме? Туктагыз әле, сез вакытны күрдегезме соң? Киттек әйдә, киттек. Кайда? Миниатюраларга. Табойында талар үсә. Hey! Әйярлары яман текә. Талар артында балачак. Әйтерсең хаманна көтә. Актанышта туристларга да экскурсиялар уза. Хәзер без аның берсен карап үтәбез. О, килдегезме? Әйдәгез. Менә бу безнең Актанышның достопримечательности. Ерактан килгән кунаклар иң беренче булып шунда керәләр. Юк, рәхмәт, Мамалышта кирип чыккан ик. Ярар.
Сіз не қолы тұтып тұрасыз о? Ей, Оқтанышта Макдональдс бар деп ойласындар үшін. Сіздің тігінде нәрсе ол? Сіз нәрсе шуны білмейсіз мені? Бұл бит біздің Оқтаныштың ледовые бабайшы. Может, побоищыдыр? Жоқ енді көрмейсің мені бабайның хайкеліне бұсқатқан. Сізде қойда шүктошларға ол? Ағайдылның тігі яғына. Шояртам инде, әне тігінде контейнер бар, шында арғы аны бары шул яққа шығарып ташылар инде. Келегіз әлі, келегіз. Міне бұл бик тарихи орын. Міне шушында 1990 жылда метеорит түшкен. Шушы күнді Оқтанышта ең зор нәмекей сөзі ешітілді. Нәмекей? Таушамағыз, ол уянырға мүмкін. Әйдәгіз музейні көрсетем. Мұнда нәрсе ол? Анда бутик, бұтты саталар. Міне бұл музей. Нәрселер бар инде анда? Мұнда бик тарихи экспонатлар, музей әбилері. Алар суғышны жеңділер. Ашлықны жеңділер, но Туқайны финалда жеңе алмадылар. Ну, нешік сізге экскурсия ұшады ма? Білмейм, біз кетербіздір енді. Бұйған башқа келмес біз. Туқтағыз. Шүпнедер ғытырыстады. Сіздің қаршығызда Оқтанышлар еді. Рахмет. Ay bala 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 bala. Ay bala bala. Ay bala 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 bala. Ей, шонды еш үзенчәлекле қызық, матур бей тұрған, матур жырлый тұрған, қызықлы мәзәкләр күрсәтә тұрған. Әлбәттә инде хәзер без жюри әгъзаларына карыйбыз, смайларны күтәрегез, кемгә нинди смайл куясыз, 1000 сумы елмая торганмы? Әлегә тик елмая торган смайлар инде әлбәттә безне өйрәтте Айваз ахырга кадәр аның смайлын көтәргә. Елмая Айваз, хәтта шулай иттереп 5 елмая торган смайл, максималь баллар. Менә ниһаять Оқтаныштан теке команда килде. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Рәхмәт, Илназ Бах. Айы, миңа да бик ошады. Әлеге Оқтанышлар исемегез җисеменә туры килеп тора. Уже кызык. Шуннан ни нәрсә әйтмәкче мен карар. Әйбәт, матур фикер әйттең булды. Нәрсәдер әйтмәкче мине. Молодцы, уңышлар телим. Действительно бик Бәлки җырлары турында әйтәсе килгән иде. Йо, молодцы. Җырлаулары турында. Искә төшкәч әйтермен тагын. Нишләп Илназ Бахның җырын кулламадыгыз дигән теманы кузгатмакчы иде инде ул. Дөрес эшләгәнсез, кертмәгәнегезгә. Рәхмәт Нәмәкәй командасына, Оқтаныш. Әйдәгез сәхнә артына. Хәзер минем янымда Алексеевсктан Алексеевск җыелма командасы тора. Исәнмесез? Хәерле кич. Исәнмесез. Сез әзерме? Әлбәттә. Нигә килдегез монда? Без бу уенга үзебезне күрсәтергә, халыкны көлдерергә һәм дәрт алырга дип килдек. Ой, молодцы, рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Иң беренче рәхмәтләребезне белдерәбез район җитәкчелегенә, башкарма комитет җитәкчелегенә, шулай ук мәгариф бүлеге, мәдәният бүлеге җитәкчеләренә белдерәбез. Ярый, уңышлар телибез сезгә. Алга. Рәхмәт, алга. Вот мы приехали, а кто-то скажет опять понаехали. Вот мы приехали, а кто-то скажет опять понаехали. Хәерле кич! Салям, дуслар! Сезнең алдыгызда Алексей җыелма командасы. Алексеевск, ол... Чо, сіз білмейсіз мәлі? Білірге керек. Алексеевск юллар түзу идарәсе белән данлыклы район. Бүтін Татарстан без түзеген юллардан йөри. Аха, йөрей. Ярый син шәһәр үзәгендә торасың. Мин те район читендә торам. Туйдырды инде бу начар юллары. Глава әйтте, әгәр дә без урын алып кайтабыз икән, яңа юллар була районда. Һәм шашлык, баня була диде. Була ди. Ул бит аны жюрига әйтергә кушты. Беләсегез килсә, Алексеевский районда страуслар фермасы бар. Страусларның иң тазасын, иң озынын хәтта монда алып килдек. Каршы алыгыз, страуслар!
Дуслар, былай болса, мен де хатын ізлем. QR-кодсыз болсын еді. Юкмарагыз да. Неге сен QR-кодсыз хатын? Достым қаралі, бірінші хатының QR-коды бар еді ме? Ресторан, кафе, магазин, бірсі бір қалмады. Тамам тойды. Екіншісі үйдегіне отырыр еді. Алексеевскийда 2 кіші сөйлеші. Достым, ешіттің ме? Тезден Алексеевск көпірі, Санкт-Петербургтағы көпірлер шекелі açılmalı бұла. Шейінді олай? Сен андағы трещинны көрдің ме? Айырыла бара бет ал. Жүлі! Біз сізні Алексеевск районы біле таныштырып кеттік. Біз ойында жеңер үшін юлда бар кептелерінде ұзырға тиешбіз. Нәрсе сөйлесің сен, Булат? Нәрсе сөйлейм, героптания салған шуны сөйлейм. Алексеевские зори, канское раздолье. Шығыш тәмам. Әлбәттә инде хәзер жюри әгъзалары смайларны кулга ала. Койсы смайлны куерсыз. Моңсумы, әллә елмая торганмы? Әбри гел елмая бугай бүген. Илнас елмая, Римма елмая, Рамил елмая. Традиция буенча елмаймый, моңсулана, ойвас. Ойвас. Менә сезнең чыгышка, сезнең образларга һәм иң беренче чиратта менә сезнең визуаль якка карасак, киемнәрегездә, ниме? Сез менә шундый бик яхшы олдскульный команда, иске мәктәп. 90-нчы елларда менә тулы образ өчен Алексеевский дигән оппак бейсболка гына җитми сезгә, име? Менә теге 2-3 көн кала, нәрсә киеп барабыз соң, егетләр, складта безнең районның футболкалары бар, менә самый әйбәте шул булыр дип табып чыгарган кебек, име? Ярый, әйдәгез, алкышлар белән узатабыз. Алексеевск җыелма командасы, зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Дуслар, монда утыручы, залда утыручы дуслар, һәм инде телевизор каршында безне караучы, YouTube'та караучы кешеләр, аларга шундый мөрәҗәгать итәсем килә. Әйдә шаяртның социаль челтәрләренә язылыгыз. Instagramда без тот астагы сызык КВН шулай язылган без. YouTube'та беренче дип атала канал, әйдә шаяртның бүтән чыгарышларын беренче YouTube каналында табып карый аласыз. Ярый, дәвам итәбез дуслар. Киләсе командам Яршаллыдан Мулланур Вахитов исемендәге 2-нче татар гимназиясе укучылары Замба командасы. Каршы алабыз. Хәзер минем янымда бүгенге фестивалебезнең иң яшь команда. Карагыз әле, бу бит юморыбызның киләчәге. Кем сез күбрәк сөйләргез әле тамашачы өчен? Біз Яршаллы шәһәре Мулланур Вахитов исемендәге 2-нче гимназияның Замба КВН командасы. Замба. Нәрсәсең ул Замба? Замба ул замана балалары. О, шундый замана исем. Ярый, рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Без рәхмәтләребезне гимназиябезгә, безнең гимназиябызның директорыбызга Гарифуллин Айдар Хакимҗанович улына. Аннары безнең иң яраткан кешеләргә, әниятиләргә. Ну, нәрсә әйтим? Сездә киләчәк, сезне барысы да көтә. Әйдәгез, кыздырыгыз. Әзерме? Әйе! Молодцы. Барыгыз. Исәмсез, сезнең алдыгызда Замба КВН командасы. Беләсезме, безнең команда зур тарихлы, аңа 26 яшь. Минем әтигә дә 26 яшь. О, минекенә дә 26. Исеме ничек? Ничек инде? Әти? Аңлашылды алайсы. Нигә синең исемең улым? Егетләр, җитте инде, тамашачыларга аңлатырга кирәк. Biz Бишалының бердән-бер иң шәп татар гимназиясы. Шавыда бит татар гимназиялар бар. Ну монда бит товар юк. По факту, улым. Бу арада минем әбием TikTok скачать иткән. Аның инде уже 50 подписчигы бар. Популярный икән ул. Әйе, менә кара. 49 гына бит. Аба, тагын ашка барырга. Ну шулай булса, без җиңмибез инде. Кайгырмагыз, минем жюридә үз кешем бар.
Туктайлы, Салават абый бүгін бит юк. А бұл кім? Әбриев. Ну, сіз пародист, во! Ярый, жюриде үз кешебез булгач, башлыйбыз. Замба! Ага! Күз алдыгызга китерегез. Бер кыз ишекне бутады. Малайлар, монда бию түгәрәгеме? Юк, монда креш. Ярар алайса. Фух, чуть тутылмадык. Күз алдыгызга китерегез. Малай беренче свиданиягә әзерләнә. Илхан, минем хәзер беренче свидание булачак. Син минем кызым сыман утыра аласыңмы? Ярар, утыра аламын. Сәлем, Рамазан. Син нәрсә, ул алай көлме? Сәлем, Рамазан. Джозефина. Син Айсалу. Миңа Джозефина күбрәк ошый. Җитте инде. Нәрсә ашыйсың килем? Краб, устрица. Мәктәп столовыйсында андай берләр юк. Ну ярар алайса, мин киттем. Утыр әле. Джозефина, мин сине яратам. Мин дә сине яратам, Тимур. Мин Рамазан. Миңа Тимур күбрәк ошый. Эй, җитте инде, менә килә бит инде. Кит моннан. Сәлам, Джозефина. Мин бит Айсылу. Миңа Джозефина күбрәк ошый. Ә мине нигә чакырдың алайса? Все, мин киттем. Дурак. Эх, Джозефина, әйдә футбол карарга. Ә сез күрдегезме? Безнең команда яшь Ришат Тухватуллин уйный. Ышанмыйсызмы? Önümde sen tatlı düşümde sen Gıyalga örülgen süygülümde sen Нәрсә сез кешеләрне алдыйсыз? Әнә ул жюрида утыра. Нинди бу Ришат Тухватуллин, бу бит Әбриев. Обо, икенче тапкыр инде алдадың. Вот пародист, во! Ә сезнең алдыгызда Замба КВН командасы чыгыш ясады. Замба, сау булыгыз. Bu ile benim vatanım, benim Tataristanım Eşen halkı milleti Алкышлар, ие дуслар, фестивалебезнең иң яшь командасы. Сырауда кирәк түгел, барлык жюри әгъзалары тиз арада смайларны күтәрә, тик Айваз гына моңсуланып утыра. Чыннан да моңсуланып утырган икән. Әбри. Элекәр күпме сөйләшергә була Зимран. Сәхнәгә чыккач миңа төртеп күрсәтмәде бе. Ничә минут оялып утырдым. Кеше белмәсен дип кенә күтәрдем. Давай, йөзгә кызылык китермәгезгәме, давай, пока. Чыннан да шәп пародист Әбри. Во пародист, ие. Әйе, Замба командасы турында бір-екі сөз әйтәсе килә. Чыннан да, дуслар, менә Ярчалы шәһәрендә Татар КВН лигасы барлыкка килгәндә, Замба командасы шулай ук, шул ук елны барлыкка килде. Менә Замба командасына 26 яшь, Татар КВН лигасына дагы 26 яшь. Дуслар, бу бик көчле, бик тарихлы, бик нык команда. Бик зур рәхмәт. Сезнең гимназияга, барлык җитәкчеләрегезгә зур рәхмәт әйтәбез. Әфәрин. Миңа, конечно, 26 яшь түгел, но менә бу кызыл футболкадагы малай мине просто үтәде. Миңа 38 диген. 38 түгел әле миңа, Әбри. Син давай матур гына утыр. Нормальный гына чыгып кайтып китәсең. Римма, татар эстрадасында тан хайп кирәк дип, пожалуйста, андай статьяга кирмә. Подожди әле, мин без этого да нормальный хайп уйвас. Молодец. Менә бу малай на самом деле артист буласы малай, кызыл футболкада. Исемең ничек синең? Рамазан. Рамазан. Замба, Исеңдә Рамазан. калдырмадың моны. Ничә тапкыр әйтте бит инде. Ишетмәдем. Аңа Тимур күбрәк ошый. Молодцы. Рәхмәт. Әйдәгез Замбаны замана балаларын узатабыз алкышлар белән. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен.
Минем янымда тагын бер яшь һәм сәләтле команда, шундый матур бомберларда. Егетләр, кызлар безгә Орчадан килде. Кычыткан дип аталалар аның командалары. Монда нәрсә белән килдегез? Автобус белән. Димәк, сез дүртәү бер автобуска утырдыгыз? Әйе, әлбәттә. Һәм шуткалар төяп килдек. Калган урынны шуткалар өчен калган икән. Ярый, рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне әлбәттә Арча районы башлыгы Нуриев Илшат Габделфәрт улына, Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогик колледжы директоры Гарипова Гөлнара Фидәил кызына һәм безне әзерләгән Мөхәммәд Галиев Инсаф Илфат улына бик зур рәхмәт аларга. Яра, рәхмәт сезгә. Әзерме? Әзер! Әйдәгез алга, кыздырыгыз. Хәерле! Хәйер! Нәрсә булды, Зилә? Менә әти белән әни телевизор кашына килеп утырды. Менә хәзер башлыйбыз. Хәерле кич, Казан! Сезнең каршыгызда Арчадан кычыткан командасы. Нәрсәгә кычыткан командасы? Ник Зилә алай булмаган булса, без монда килмәс идек бит. Дуслар, без быел иҗат кешеләрен генә алып килдек. Менә бу Илназ. Бар яктан да булган егет инде, ләкин баянда уйнаганда җырлый белми. Ник мин баянда да уйный белмимеш? Ник баяныңны нәрсәгә алып чыктың? Җиле чыртылып китмәсенгә? Бу Миләш. Ул бала чагыннан бирле хайваннарга гашык. Аның бу турыда җыры да бар әле. Язлар җиткәч, оппак йомыркадан чыгалар сап-сары чебиләр. Тормышлары ни белән бетәсен, күз алдына да китермиләр. Кичә йөгереп йөргән чебиләр, барбекюда селкенмиләр. Стоп, Миләш. Аңладык. Хайваннарны ничек яратканыңны аңладык, рәхмәт. Безне инде сез чыгыш барышында күрерсез. Достlar, Арчадан кычыткан командасы һәм без башлыйбыз! Күз алдыгызга китерегез. Бер кыз мәктәптән бирле тибеп кайткан ташы белән хушлаша. Карама инде миңа алай дип. Аңлыйм. Ләкин син дә мине аңла. Мин бит сине өйгә алып кайтсам, миңа өйдәгеләр нәрсә дип әйтерләр? Бер көнне дә өйгә банк кисәге күтәреп кайткан идем. Өйдә күпме тавыш булды. Эй, алай булгач, мин дә өйгә кайтмыйм. Дуслар, барыгызга да билгеле булганча, безнең Арча төбәге данлыклы шәхесләргә бик бай. Шуңа күрә без үзебезнең чыгышыбызны Сания Әхмәтҗанова шигыре белән тәмамлыйсыбыз килә. Аксакаллар, бер җыясы иде. Туган якка сезне табынга. Татар әле, татар чагында. Арча сүзе алкаланып яна. Милләтемнең күңел тажында. Дуслар, Арчадан кычыткан командасы. Рәхмәт. Әйдәгез, юмордан күчәбез балларга дип әйтергә була инде. Әйдәгез, күчәбез смайликларга, смайлларга. Елмая Әбри, елмая Илназ, елмая Римма, Рамил, Тик, Айваз. Айваз гомумән моңсу кеше ул. Әйдә, Айваз, сөйлә. Юк, моңсу кеше түгел ул. Ул Айваз, ул билгеле бер җитешсезлекләрне үзенчә кабул итә һәм аның психологы әллә? Мин аның белән ничә ел буе эфирда утырдым, шуңа күрә мин аны сука бегешем. Аның үзенең күз алдында, шуңа күрә Айвазның куелган моңсу смайликларына шундук негатив караш белән бәрелмәгез. Менә, шо 500 сум яма? 300 генә дип сөйләшкән бит әбри. Кеше күп утыра. Аңлатам хәзер, аңлатам. Беренчедән, беләсезме, мин хәзер
моңсу смайлы күтәрмичә, елмайган смайлы күтәрсәм, мине калган командалар, калган районнар шунда ук үзенең якташларын яклады дип гаепләрләр иде. Мин беләсез әйме ничә ел инде монда жюри буларак, үзем үз билгеләремне бары тик бер критерийдан куярга тырышам, ул да булса гаделлек. Менә бу очракта да гадел дип карасын өчен, һәм гомумән, әлбәттә инде бәя биргәндә дә, менә бераз гына Салават абый мишли җитеп бетмәде. Ләкин сез бик менә юмор ягыннан җитешсезлекләр бар иде, әмма ләкин телнең сөйләмлеге ягыннан, оештырылганлыгы ягыннан рәхмәт, Арча дигән футболка киеп килмәгәнсез. Менә шул яктан сезнең бар да камил. Тукта бомберларын солсыннар, бәлки анда футболкадыр. Салмыйча торыгыз. Гомумән алганда уен шәп. Бар тик әйтәм бит, менә мин моңсу смайлы куймасын өчен бик нык тырышырга кирәк. Ә сезнең күрәсең тырышуыгыз әле алда. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Кычыткан командасына. Саулыгыз. Саулыгыз. Biz devam etemiz dostlar. Hazır indi ağır artilleriya. Kim gene çıkmadı bugün? Yaş belekey balalar da çıktı, opalar da çıktı. Tik ebiler gene bulmadı eli. Qarşılığız Zey rayonundan Zey ebisi komandası. Hazır indi benim yanımda festivalibizning eng ulkan komandası. Gümmen Eyde Şoyarning eng ulkan komandası. Zey ebileri komandası. Nişik hallerigiz? Allah'a şükür hallerimiz eybet, көңіл көтәрінке, алға. Менә сез инде 3-нче сезон уйныйсыз, финалга да барып җиттегез. Бу уен, Әйдә Шоярт уены сездә нинди хисләр уята? Бу уен бездә иң беренче Руслан стабильлек хисе уята. Өлкәннәрне хөрмәт иттегез. Өлкәннәр стабиль рәвештә 3-нче сезон уйнап баралар. Шуннан да шулай бик кызык команда. Ярый, рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне без һәр вакытта да безгә матди ярдәм күрсәтеп торучы районыбыз башлыгы Кәримов Разиф Гали улына белдерәбез. Һәм шулай ук мәдәният идарәсе җитәкчесе Регина Николаевнага җиткерәсебез килә. Зур рәхмәтебезне һәм инде бөтен тамашачыларыбызга. Зәябиләре, уңышлар сезгә. Рәхмәт, Зәябисе, алга! Сәлам, Казан! Сезнең белән тагын Зәябисе. Әбисе дейсіңме? Шуты қарап тұрам да сен бір де әбеге ашамағансың. Фикрет, главада замечание ясады. Әбилер арасында бір бабай нишлеп йөрей, команда Зей әбисе булгач, әбилер генә булырга тиеш диде. Короче, без синнән әби ясыйбыз. Юк, туктагыз әле. Мин бу команданы оештырыштым, әйме. Миңнегөл пенсиягә киткәч капитан булдым. Сез минем белән сез сезонга барып җиттегез һәм сез шушындый адым ясыйсызмы? Үзең турында уйлама, илең турында уйла. Надо, Федя, надо. Шайтан алгыры. Ну, ярый, ризалаштым ди мин, әйме. Әйдә алыйсы әби булырга өйрәтегез. Нидән башлыйбыз? Иң баштан клиникага барабыз. Yok. Күлмәк кисәм киям, но клиникага бармыйм. Теләсә нишләтегез? Охмак, регистратурада шират ясап, тавыш чыгарга кирәк. Әбиләр җитмей. Ярый. Монсына риза, тагын нишлибез? ТНВ каналының программаларын ятлыйбыз. Ну, анысын ятларбыз. Тагын нишлибез? Бабай сизмәслек итеп, самогонга су кушарга өйрәнәбез. Әйтем аны минем әби, дружи сифатсыз, песок балсыз, шуңа слабый чыга дигән була. Тагын нишлибез? Сүгене сүзе кыстырмыйча, тик торганнан кеше ачуланырга өйрәнәбез. Ничек инде? Әнә, айвазны күрәсең? Ну? Әйдә ачулан. Юк инде, ничек тик торганнан кеше ачуланасың ди, булмаганны. Иң мөһиме шул. Кара. Исәнме айваз? Кара әле син аны, баш селкеп утыра бит. Синең телең татар теле белән ачылмадымы әллә, балакаем? Әбиең чыгып исәнләшкәч, исәнме, Рамил әби дип әйтә алмыйсыңмы әллә, телсез каласыңмы әллә? Күр әле утырган, шыкатсыз. Яра, җитте, күпкә китте. Шулай дисеңме? Ну, шушылайрак. Беренче дәрес тәмам, калган курс платный. Кызлар, әйдәгез. Башлыйбыз.
Ахирет көйлерім. Сағат неше әлі ол? 8:10 минуттан. Ай, Алланың қаһары соққыры тің алтын шертідағы түрік сериалын қарай алмайша қалдым бе енді таға. Бәрі мен шығып тартып кірем әлі. Қазір мен тартырға ярамай бетін де. Тігірмен болса да тартып кірем енді. Тігірменні де бабай тарта бейт әлі. Баракалла, айваз балақайым нешлаплар ұтыра. Ей, бақши көрәлі нешік жылмайыплар ұтыра. Тәртіплі кіші әлі қайлардан көрініп тұра бітінді бол. Ей, балақ. Болмайынды бұлай тік нешік тік тұрғанда кішіні суғарға керекті. Суғып болмай тік тұрғанда кішіні. Мәгіз, мен әбей болмай, мен бабай болып қалам. Шыннан да, әбейлер әбей болып қалсын. Бабайлар бабай болып қалсын. Нәрсезе әбесі, кеттік ме? Кеттік! Әбейлер білән түрлі хәлләр бола. Рәхмет, қызлар. Урны жылытқанағыз. Әлі сен ошта обыстай біле отырдың ма? Ей, олай ғана болса. Әлі шынап ма? Ну сен хайпан ола меңнігіл. Хайып түгіл бұл қызлар. Хайып. Қызмам олай ма? Білмем, кеше қытыға барған ем. 25% көрсетті. Отасы кім? Әне, тегінде тұра. Мұлдақ, шақ. Оңа тәлі фикрет, нешік болды бұл? Соң, нешік болды деп, ғадаттағы шайын. Соң, онды уақытта отта да бола, тәртәде де бола бітінді. Бұла шол, тәртеңі соғып сындырасы нәрсе кәй. Қызлар, яңа яңғыр яуған асфальт есесінесі келе. Әйде мұдақ, асфальтқа яңғыр яудырырсың. Фикрет барда, хәтер бар deyip тикмәгәгіне әйтмәгәннәр инде. Кім әйте? Ойваз халық мәқәлі. Алтмыш плюслерге үйде отырырға қошалар. Біздің бір генә ел қалды. Зинхар аяқ шалмағыз енді. Зәй әбесі, шын көңілден сіздің үшін! Смайлар көтерділер біздің үш жюри ағзасы. Қолды екі гіне кіші, әбри. Хамид әлбет Айваз барысы да елмая тұрған смайлар көрсеттілер. Демек, 5 елмая тұрған смайл. Бірнеше сөз, бәлкі Илназ айтыр. Илназ, сіз аны ол команды бірінші тапыр көресіздер бейт? Yok енді, мен алар білен қазір заочно телефоннан таныш, тегі мұндай әбелер болып шыққаш. Анда тегі қоядыр, отырғанны, зақ отырдық деп, бүтін дүния ойынша тұралды бетінде. Фартомасти. Ай. Да. Фартомасти Илназ. Ғыман алғанда көптен болай келген жоғы, рахмат, зәйлілер малатсы, келешекте де оңышлар. Бір нашар тискәрі бір әйбір сөз әйті болмай. Малатсы, рахмат. Келешекте де тағын көріген насип болсын сізі. Зур рахмет Рамил, зур рахмет зәй әбилеріне. Зал олқышлыйбыз, ұзатабыз әбилеріне. Біз оларны ұзатабыз тик
барлык командаларны чакырыр өчен генә әйдәгез әле алкышлар белән каршы алабыз барлык командаларны сәхнәдә. Кем кала сезонда, кем икенче этапка узачак, ә кем өйгә кайта кызганычка каршы. Безнең ике хәбәр. Ике хәбәр. Начар һәм әйбәт. Кайсынан башларга? Начарыннан диләр. Начарыннан Айваз. Кызганыч безнең белән уен белән сау булаша Алексеевск командасы. Югары группа, ике команда. Ну, сер түгел инде. Теге елның финалистлары, чемпионнары, зәйбиләре һәм көрәшчеләр югары группада. Һәм анда тагын бер урын калды. Кем? 5 елмай торган Смайл, алган команда Октаныш, әлбәттә. Ә кем түбән группага ярый, барыбыз да аңладык инде әлбәттә. Ярый, шуның белән безнең зур фестивальнең беренче өлеше тәмам. Сезгә игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.